Салауыз Мухан ауылында яшәүче Гайшә Латыповага тормышның ачысын, кырыслыгын татырга бик яшьләй туры килә. Ул авылда сыер савучы булып эшли. Нәкъ шул вакытта Үрнәк авылының Шаян ут кебек егете Ислам 18-дә тулмаган Гайшәне бер күрүдә ошата да үзе белән алып та китә. Тракторда эшлидер. Шуннан танышып китеп, шуңа ияреп киттем. Ияреп түгел, ират ап төшкән шунда ат белән. Шул атка утырттылар да алып та киттеләр мине. Ул шырларның өйләре дә бит бәләкәй генә салам түбәле өйләр булган. Шуша агы-загалы тормышта яшәп, колхозда эшләп, яшь гаилә парлы тормыш юлын башлап җибәрә. Гайшәнең әнисе Мәхисәрвәрне дә үз яннарына алып килә Ислам кияү. Бәхетле парны сөендереп, 1 елдан уллары Илһам дөньяга аваз сала. 2 елдан кызларын Гөлшатны да алып кайта яшь пар. Үзләренә аерым йорт салу өчен дә әзерләнә башлый яшьләр. Буралык агачлар алып кайталар. 3нче тапкыр әти-әни булырга җыенган бәхетле парларны бәхетле көннәрен кинәт кара болыт каплый. Сирләп үлеп китте. Сирләп үлеп киткәннән соң бер ел Үрнәктә тордым әле. Оннан була инде шул бураны алып төшеп, шушында Муханга үй салып, ул вакытта аның белән Саяхаби үй торганнар инде шулай үй салып, шулай итеп Муханда тора башладым. Ничек кенә авыр, кыен булмасын, балалар барсы да тормышта үз юлларын табалар. 9нчы классны тәмамлау белән Илһам бөгелмәгә юл тота. Гөлшат исә һөнәр үзләштерергә Казанга ук китә. Гүзәлия Ярчалы шәһәрендә һөнәр алу өчен укуын дәвам итә. Шулай итеп, әбиләре Мәхисәрвәр дә, Гайшә белән Таһир да балаларны тормыш юлына озаталар. Әнинең ярдәме тоже күп булды инде. Безне укыттылар инде. Олы тормыш юлына аяк бастык. Шушы үйгә җыелабыз менә. Бердәмнән инде бөтенебез дә шулай җыелганбыздар инде, киленнәр дә, ниләр дә дигән сыман инде бөтенебез дә инде. Бер-беребезгә юл куеп инде, шулай бер-беребезгә ярдәм итеп, матур гына яшибез. Шулай Аллага шөкер. Шул бәләкәй генә ярдәм кирәк булса инде хәбәрләшәбез. Әнкәйнең инде аның тормыш сукмага, тормыш юллары бик рәхәт, бик яхшы бармаган инде. Сикәлтәле җирләрдә күп булган. Ләкин шулай булса да инде ул безне 4 баланы барыбызны да башлы күзле итте, тормышлы итте. Рәхмәт аңа. Бары тик сәламәтлек кенә телисе килә инде. Һәрвакыт әле безнең арада, безнең белән шулай итеп озын-озак матур гомер итеп яшәсә ярар. Яшь парны сөендереп дөньяга килгән Илсур уллары да үсеп җитә Латыповларның. Аның армия хезмәтенә киткәч сугыш юлларын үтүдә, Чечен Республикасында локаль сугышта катнашкан уллар өчен 2 ел дәвамында бар гаиләнең ут йотып яшәүләре дә барсы да узачак. Бик еш кына, яшьлеге ничек тә уза, картлыгы матур булсын дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Шуннан да олыгая барган саен гомер күзләренең матур, бәхетле булуы бик мөһим. Менә шушы нигеҙгә җыелабыз. Эш булса да, бәйрәм булса да, шушында бергә матур иттереп, утырып, күңел иттереп, ял итеп китәбез. Шул аңа бигә самыгырамны сәламәтлек. Мин бәдиләнгән чагында инде алар икесе дә ярдәм иттеләр инде безгә. Рәхмәт инде аларга. Шул балалар оныкларны караштылар. Без дә чагында инде әбидә булдылар инде күбрәк. Шул әбигә сәламәтлек, озын гомер, шулай тату булып яшәргә. Гайшә апаның шөкер, бүгенге тормышы һәм бүгенге яшәеше бәхетле дә, сөенечле дә. Бүген аның 10 оныгы, 13 оныкчыгы бар. Алар барсы да бергәләп төп йортка җыелганда 4 дистәдән артып китәләр. Инде ничә буын дәвам иткән гаиләнең балалар, оныклар, оныкчыклар, кияүләр һәм киленнәрнең шундый бердәмлеге, дуслыгы үзе үк соклангыч бер мисал бу тормышта. Безнең үсмер чагыбыз, бала чагыбыз шушы йортта үтте. Әбиебез, бабайыбыз, шу төп йортта гомер кичергән Илсур белән Лүзия апа һәр вакыт якты йөзләр белән безне каршы алалар иде. Без һәр вакыт шушы йортка һәммәбез җыелып, сагынып, яратып кайтабыз. Бөтен бәйрәмнәр, бөтен туган көннәр безнең шулай бик күңелле матур үтә.
Тормыш авырлыкларына бирешмәгән, кыенлыкларын да сабыр итеп үткәрә белгән Гайша Латыйпова бүген төп йортта яши. Янәшәсендә төпчек улы Илса белән Үзия, оныклары Лиза һәм Илнур бараның. Балаларым бик әйбәт, Аллаһка шөкер. Берсен әйтеп, берсен куя торган түгел. Шуны телим мин, сау булсыннар, сәламәт булсыннар, тигез яшәсеннәр. Балаларым бик әйбәт. Әби диеп торалар. Үле язып. Рәхмәт аларга, башка бер сүз дә юк инде. Бүтүнүбүз да бирге, иш булса да, ширләсәк тә бирге. Туганнар Аллаһка шөкер. Һәр вакыт бирге. Мешла җыелабыз, бәйрәмнәрдә, тагын. Төрле мәҗлесләрдә бирге инде. Бияна дисәм, ни булыр, ярап ошамас, үз әниемнән дә якынрак булды, бөтенесенә дә өйрәтте, рәхмәт аңа. Туганнарым да әйбәт, бөтенесенә дә һәр вакытта ярдәм кулы сузып, бергә яшибез. Салавыз Мухан авылында яшәүче Гайша Латыйпова гомер агачының җимешләре татлымы дигән сорашларга һәр вакыт җимешләрем алтын, картлыгым бәхетле, тормышым ямьле дип җавап бирә. Һәм бу дөньяда иң зур байлык бәхетле картлык дип еш кына яраткан җырын суза Гайша апа. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.